нишләп йөрүең синең монда? Чишмә буена суга килгән идем дә. Су юк, чишмә корылган, кызлар, кайда су? Мине картаның әйтә торган иде. Әгәр дә кызлар калфак чигүеннән туктасалар, гармун моңнары уйнап ишетелмәсә, гореф-гадәтләребезне онытсак, кышларда сайлауыннан туктар дип әйтә торган иде, чишмәләрдә корыр дип әйтә торган иде. Кызлар, егетләр, ә мин беләм, чишмә буенда дөбердәтеп бер бисәң, гореф-гадәтләребезне искә төшерсәк, үкертеп бер җырласак, чишмә береге чыгар. Кызлар, егетләр, бәлки чишмәле. Мусаева, аккомпаниатор Раиль Едиханов. Вот так говорит, видимо.
Суда